Мине апайлар авылга нәрсәдер эшләргә дип чакырган вакытта, һәрвакыт аны боларга тагын нәрсәдер эшләргә булышырга кирәк инде дип кабул итә идем. Мгм. Һәм мин күптән түгел шушының турында рефлексировать иттем дә, һәм Әйе. менә нәрсә аңладым. Ул минем өчен һәм синең өчен Казанда каядыр барып утырып, кафеда сөйләшеп утыру норма. Ул минем өчен һәм синең өчен мин сине яратам, мин сине сагындым дип әйтү Мгм. норма. Мгм. Ә аларның мин сине яратам дип әйтү формасы ул әйдә Юк. кайт әле бергә Әйе. эшлик. Әйе, әйе, әйе. Чөнки шул вакытта гына без бер-беребез белән Мгм. чынлап та аралашабыз, ниндидер әйберләр турында сөйлибез һәм ул шундый ныклы һәм бик җылы контакт барлыкка китерә. Һәм шуңа күрә әгәр дә сезгә әти-әниләрегез бәрәңге утыртырга кайт дип әйтәләр икән, ә мин менә принципиаль рәвештә Казанга киткәннән бирле бер тапкыр да авылдан бәрәңге, кишер бер нәрсә алып киткән булмады һәм мин әйтәм: "Юк, кайтмыйм, чөнки мин аны ашамыйм." Ашамыйм, әйе. Ә хәзер мин аңлыйм, что аларның әйткәненең асылында мине эшләтү түгел, ә минем белән вакыт уздыру.